Әгәр сез багажга артык акча сарыф итәргә теләмисез икән, кул йөгендә урынны кыйбаты буенча лайфхак. Арзан бәяле вакуумлы кисә насосы сатып алабыз. Аны, мәсәлән, интернет кибеттә заказ бирергә мөмкин. Аңа вакуумлы пакетлар сатып алабыз. Алар килеп җиткәннән соң куллануга кирешәбез. Кирәкле әйберләрне пакетка салабыз. Һәм аларның бөгерләвенә. Аннары үтүкләргә туры килүен исәпкә алабыз. Һәм мораль яктан әзер булабыз. Насосны вакуум клапанына тоташтырабыз. Һәм эшләтеп җибәрәбез. Берничә минут эчендә без кирәкле нәтиҗәне күрәчәкбез. Без кул йөгендә урынны экономияле һәм күбрәк предметларны сайдыра алабыз. Сәхәт иткәндә үзең белән насос алырга онытма. Сезгә уңышлы сәхәт.